Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Гражданнар жыйыннары озна кайда да уза. Әлмәттә юл йөрү кагыйдәләренә ярыш аркылы өйрәтәләр. Ижад казанына күктән төшкән бәхетме, татар драматургиясендә кабынган якты йолдызмы? Әлмәттә тагын бер язучыга артты. Ел башы нәтиҗәләр ясау һәм киләчәккә планнар төзү вакыты. 2023 ел башлану белән Азнакай районы авыл җирлекләрендә традицион рәвештә гражданнар җыеннары башланды. Шуларның иң мөһимнәре белән махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина таныштыра. Еллык хисап җыелышы беренчеләрдән булып Әгерҗе җирлегендә узды. Җирлек башлыгы Назиф Хасанов 2022 елда башкарылган эшләргә нәтиҗә ясады, проблемаларга туктады, яңа елга планнар белән таныштырды. 483 меңгә без Яшә урамындагы 400 метрга якын яңа су йөзе салынды. Бу эш безнең былтыргы мәсьәлә былтыргы ачу җыелышында калаган иде. Халык ярдәме белән халыкка рәхмәт. Алар инде үзләренең чыгымнары да байтак булды. Җыелышта район башлыгы Марсель Шайдуллин, аның урынбасары Роза Галиева, район прокуроры, оешма җитәкчеләре һәм район депутатлары катнашты. Күп халык килә, бу авылдан гына түгел, төрле авыллардан да киләләр. Компьютер аркылы әйдәгез, миңа акчагызны бирегез дип, акчагызны күбәйтәбез дип, банкларга бирмичә, төрле уеннарга кертеп, биржаларда уйнап, күп суммаларга әҗетләргә баталар. Ул әҗетләрне түли алмыйча микрозаймнар алалар. Микрозаймнан тагын да ныграк китеп баралар. Шуңа киләчәккә телефоннарыгызга кирәкмәгән приложениеларны скачып итмәгез. Спикерлар чыгышыннан соң халык үзләрен борчыган сорауларга җавап алды. 8 меңгә 1 гектар җирне алдылар. Яңадан 12 мең булды. Яңадан 20 мең булды. Ondan sonra 50 мең булды. Значит, потолыгы бар бит, айныя. Мөмкинлеге бар бит. Үсәбез таман. Шулай булган, менә бу 1 ярымны хәтта эшләргә кирәк 1 гектар пайга. Көн тәртибендәге сораулар төрле һәм мөһим. Иҗтимагый территорияларны төзекләндерү, юлларны кардан чистарту, предприятиеларның һәм иҗтимагый оешмаларның башкарылган эшләре турында хисаплар. Җыелыш ахырында традиция буенча авыл җирлегенең актив кешеләрен билгеләп үттеләр. Аларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Мондый җыеннар Балтач, Туйкә, Сәпәй авылларында узды. Хисап тоту җыены алга таба башка авылларда да узачак. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның 15-нче янгын сөндерү коткару частиның отделение командиры Ильяс Бахаветдинов Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының за заслуги күкрәк билгесе белән бүләкләнде. Янгын сөндерүче карьерасын Ильяс 2016 елда башлый. Армия сафларында хезмәт итеп кайткач, үз тормышын янгын сакчылыгы белән бәйләргә ниятли һәм сайлап алу узып 15-нче янгын сөндерү коткару частисында эшли башлый. Еллар бер көн кебек узды ди героебыз. Һәр көн кызыклы, бер-беренә охшамаган ди Ильяс. В 16 году я сюда пришел просто пожарным. За 1 год я сразу меня 2016 елда янгын сөндерүче генә булып килгән идем. 1 ел эчендә подразделениелар бүлеге командиры итеп билгеләделәр. Сәләтләрем белән аерыла идем. Спорттан килүем эштә үсәргә мөмкинлек бирде. 2017 елдан гарнизон подразделениеләре арасында иң яхшы хезмәткәр булып саналам. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының иң яхшы хезмәткәре республика бәйгесенең финалисты. Соревнований на лучшего сотрудника МЧС. Также являюсь лучшим звеном ГДЗС 5 лет подряд. Кыш әле тәмамланмаган, димәк елның иң могҗизалы вакытына бәйле чаралар да дәвам итә. Әлмәттә юл йөрү кагыйдәләренә багышланган спортчан бәйге узды. Шәһәрнең балалар һәм үсмерләр иҗаты үзәгендә үткән күңелле һәм файдалы чараны без дә күреп кайттык. Кыш бабай бүләгенә үткәрелүче спортчан бәйге ел сайын уза. 7нче тапкыр үткәрелгән чарада тәҗрибәле катнашучыларны да 1нче тапкыр биргә килүчеләрен дә күрергә мөмкин иде. Шәһәр бәйгесендә 6 кешедән торган 6 команда катнаша. Һәр берсенең үз исеме һәм бердәм киеме бар. Мәктәп укытучылары, тәрбиячеләр, әтиләр, студентлар белән, 1нче сыйныф укучылары мәктәпкәчә сабыйлар белән юл йөрү кагыйдәләрен белүдә һәм җитезлектә сынашты. Һәр катнашучы әлеге чараларны мөһим һәм кирәкле дип саный. Нужны и взрослым, и детям. Взрослым для того, чтобы повторить и закрепить правила, а детям, чтобы показать пример. Предложили, я согласилась поучаствовать. Это же здорово. Вот в такой спортивной форме сегодня проходит мероприятие, которое направлено на объединение усилий, на
воспитании грамотных, законопослушных участников дорожного движения и приобщении к здоровому образу жизни нашего подрастающего поколения. Балалар өчен төс кайтаручы элементлар һәм тематик китапларына бары оллар өчен календарьлар һәм ике телдә язылган юл йөрү кагыйдәләре китабы әзерләнгән. Оештыручылар сүзләренчә, һәр катнашучы констоварларда алачак. Дәвам итәбез. Безнең иҗат төркеме Яңа татар пьесасы 2022 бәйгесендә икенче урынга лаек булган Бабайның бабасы фантастик комедиясе укуларында булып кайтты. Мондый форматны театрда элегрәк тә кулланганнары булды. Тик Татнефть хәйрия фонды гранты исәбенә яңартылган музейда ул башкача яңгырашта кабул ителде. Өстәвенә укылган пьесаның авторы Әлмәт эчке эшләр бүлеге хезмәткәре, полиция капитаны Артур Ибрахимов. 300 ел шамасы тирән суытуда ятып, тагын тере кеше хәленә кайттыгыз. Яңа мәйданчыкта укылган пьесаның исеме Бабамның бабасы дип атала. Ул Яңа татар пьесасы 2022 ел җиңүчесе. Әсәрдә сурәтләнгән вакыйгалар 300 елдан соң бара. Кинәт үлгән бабайны киләчәк өчен катырып куялар һәм 300 ел үткәч терелтәләр. Пробиркада яралып гаиләдән аерым җәмгыятьтә үскән яңа буын, туган тумача, мәхәббәт төшенчәләреннән башка яшәүче кешеләр искелек калдыгы белән очрашу бер яктан фантастика, ә икенче яктан көлкеле жанр. Начар брат. Роберт аптырап сискәнеп куя. Гафу итегез. Минем исемем Роберт. Роберт 1947. Пьесаларны уку жанр буларак күп илдә таралган. Актерларның үзара рольләрне белеп укып яңа әсәр белән танышудан аермалы буларак, мондый укулар мөстәкыйль сәхнә әсәре буларак кабул ителә. Актерлар да берникадәр әзерлек уза, алар белән әлбәттә режиссер да эшли. Бу юлы да шулай булды. Читке жанрын зур булмаган тамашачы залына Ильяс Гәрәев әзерләгән. Лилия Лилиевна, бу кеше Зөлфәт Нургалиевич, ул тирән катырудан соң терелтелгән. Ишеткәнсездер инде, бөтен дөньяның турында сөйли. Пьесаның авторы Әлмәт эчке эшләр идарәсе эксперт-криминалистика бүлеге җитәкчесе урынбасары, полиция капитаны Артур Ибрахимов. Ул читкада үзе дә катнашты. Тамашачылар да, артистлар да автор белән якыннан танышып, кызыксындырган сорауларына җавап ала алды, үз фикерләре белән уртаклашты. Театр директоры Фәрида Исмәгыйлова фикеренчә, бу пьеса киләчәк хакында түгел, ә бүгенгебез хакында. Ул кешелекне каты бәгырьле булмаска өйрәтә. Туганлык җипләрен ныгытырга, кешелек кыйммәтләре хакында уйланырга өнди. Әсәрнең спектакль булу формалашу турында түгел фикер әлегә яңгырамаса да, күпләр бу әсәрне сәхнәдә күрергә теләүләрен белдерде. Рәдифә Нугманова, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иҗат казанына күктән төшкән бәхетме, яки татар драматургиясендә кабынган якты йолдызмы? Артур Ибрахимов укуда катнашучыларның күпчелегендә зур кызыксыну уятты. Шуңа күрә безнең иҗат төркеме аның белән бүген якыннан танышып кайтырга булды. Белеме буенча химик биолог, һөнәре буенча эксперт-криминалист. Полиция капитаны Артур Ибрахимов белән әңгәмәне без аның эш урынында дәвам итәргә булдык. Артур Мамадыш егете мәктәпне тәмамлагач, ул тормышын кызыклы химия һәм биология фәннәре белән бәйли. Казан федераль университетын тәмамлагач, армиядә хезмәт итә һәм Әлмәт эчке эшләр идарәсенә эшкә урнаша. Сындырды криминалистика юнәлеше. Криминалистика гына түгел, менә криминалистикада химия, биология кулланыла торган юнәлеш. Шуңа күрә мен сайладым шушы юлны. Артурның төгәл хезмәтләре җинаять эше ачканда дәлилләр базасын тулыландыру өчен бик кирәк. Биредә салкын акыл белән эш итәргә туры килә, ди ул. Бу тәҗрибәсе аның иҗатында да чагылыш таба. Артурның әсәрен укуда катнашучылар пьесаның төгәл язылуын, драматургия кануннарына тулысынча туры килүен билгеләп бетте. Драматургия теориясын укып өйрәнәм дип мактана алмыйм. Чөнки укытучы укытмаган да ул сеңми. Үзеңне үзләштергәндә. Менә пьесаларны укып, аларны өйрәнеп, хәзер инде менә үзеңне сынап карарга булгач, автор буларак, пьесаларны укучы буларак кына укымсың, аның төзелешен, андагы моментларны анализлап укыйсың. Шул ярдәм иткәндер. Бәйгегә Артур бер юлы 3 пьесасын җибәрә. Бабамның бабасы, күрше авыл дагалары һәм әни уяткан иртә. Шуларның беренче икесе, икенче һәм өченче урынны яулый. Дипломнарның берсен ул әтисе белән әнисенә кайтарып бирә. Аларга ул һәрвакыт терәк булулары һәм үсәргә мөмкинлек бирүләре өчен аеруча рәхмәтле. Менә икенчесен тормыш иптәше Эльзага. Укытучы булган Эльза илһамландыручы да, җиргә төшерүче дә, ди Артур. Ул төп минем тәнкыйтьчем, мактаучым, урынга утыртучым, һәрбер җөмләгә бәйләнеп, һәрбер моментны аңа испатларга кирәк, аңлатырга кирәк. Ул төп ярдәмчем мин. Үзе театрга даими йөрүче тамашачы булса да, үзәктә үзе булган чарада катнашу тагын да илһамландырган. Бу миңа алга таба иҗатта үсәргә канат куйды, ди Артур. Мин язган әсәрне шулай талантлы итеп укып,
режиссер янында бик шуны кыска вакытта зур эш эшләнгән. Тойгылар булды күңелемдә. Алдан нәрсә булыр? Шадым я. Рәдифә Ногманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.